Хәйрле көн, Татарстан, хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 17 май, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур атна-баш этләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара электронлы һәм информацион җәмгыять көне. Бу барлык программистлар, веб-дизайнерлар, интернет-ресурс мөхәррирләре һәм информацион технологиялар өлкәсендә эшләүчеләрнең һөнәри бәйрәмнәре. Информацион технологиялар аркасында цивилизациянең күп кенә өлкәләре кискен алгарыш кичерә. 1861 елның 17 майында Лондонда беренче тапкыр төсле фоторәсем күрсәтелә. Джеймс Максвеллның эшен тамашачылар төрлечә кабул итә, ләкин фотосәнгатьнең үсешенә бер адым булуы барысы өчен дә ачык була. 90 ел элек 1928 елның 17 майында Амстердамда 9-нчы Олимпия уеннары ачыла. Нидерландта узган ярышларда 46 илдән 3014 спортчы катнаша. Биредә беренче тапкыр Олимпия уты кабызыла. Узган атнада Уфада хезмәт коллективлары арасында хезмәт һәм саклауга әзер Бөтен Россия спорт фестивале булып узды. Ярышлар оешманың 90 еллыгына багышланган иде. Биредә Россиянең 29 регионыннан 39 хезмәт коллективы катнашты. Катнашучыларның яше 25-тән алып 59-га кадәр иде. Ярышларда җиңүчеләргә спорт җиһазлары тапшырылды. ГТО нормаларының әһәмияте турында табиб Илдус Латфуллин да сөйләп китер. 10 елдан башлап, әкренләп кенә ГТО комплексын яңадан торгыза башладылар. Хәзер ГТО комплексы ул тулысынча эшли дип санала. Монда да докторның үз роле бар. ГТО комплексына балага катнаша алу өчен рөхсәтне педиатрдан алырга кирәк. Педиатр яки терапевттан алырга кирәк. Анда аерым критерийлары бар. Әлбәттә, ГТО ул махсус бер нәрсә, ул җиңел хәвәскәр физкультурына түгел. Анда һәр бала катнаша алмый, бары тик физик яктан бик көчле әзерләнгән балалар гына катнашалар. Шуның өчен аның аерым критерийлары бар. Шулай спорт белән шөгыльләнә торган балаларга профессиональ спорт яки теге чынлап торып профессиональ булмаса да, хәвәскәр спорт булса да, чынлап торып көн сайын тренировкалар белән бәйле булган спорт булса, аның аерым критерийлары бар. Нинди обследованиялар үтәрелергә тиеш. Мәсәлән, иң әзендә елга бер тапкыр ЭКГ ясатылырга тиеш андый балага. Ул бала вакыт педиатрга барып күренергә тиеш сәламәт вакытында. Авыргач та аны менә яңадан спортка кайтару алдына тагын бер тапкыр докторга күрсәтеп барырга кирәк. Ягъни нәрсә әйтергә телим, аның критерийлары эшләнгән, фәнни яктан ул алгоритмнар бар. Шуның өчен әти, әни, тренер һәм педиатр алар ишесе бергә менә бу баланың спортка никадәр бирелгәнен билгеләргә тиеш. Әблай тулысынча былай әйтсәк, спорт ул зарар нәрсә түгел. Кайбер ата-аналар спорттан, физкультурадан куркалар, бу бер дә дөрес түгел. Киресенчә, тенденция башка булырга тиеш. Без балаларны күбрәк спортив, күбрәк физик актив ясарга тиеш. Спорт бит ул сәламәтлекне түгел, ул бәхет тә әле. Менә шундый кызык фәнни эзләнмәләр бар. Спортка бирелгән кешеләр алар күбрәк үзен бәхетле дип сизә. Ул да бик мөһим нәрсә бит. Кеше үзен бәхетле дип сизәргә тиеш. Без тур эфирда эшлибез, тапшырубызны дәвам итәбез. Әлегелектән самоварлы йорт ямьлерәк, утлы күмер кызуыннан гөҗләп утырган самовардан ясалган чәй тәмлерәк саналган. Халкыбыз самоварны рухи кыйммәтләргә тиңли. Чөнки тарихтагы иң катлаулы чорларда туган негезен ташлап китәргә мәҗбүр булганда да кешеләр үзләре белән иң беренче чиратта самоварны алган. Бу сүзләрем юкка гына түгел. Бүгенге кунагыбыз антиквар, самоварлар җыючы Фәрит Зарипов булыр. Хәерле көн, исәмез, Фәрит әфәнде. Исәмез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне күрергә, менә бу искиткеч матур самоварлар белән бергә. Һөнәрегез буенча сез икътисадчы, юрист, менә эчке халәтегез буенча ничектер борынгы әйберләрне җыю үзегезгә туры килә икән күбрәк. Бу мавыгу ничек башланып китте? Мин яшь вакыттан ул элек акчалар җыйдым, аннан соңнан бер 20 ел элек бер иптәш егеттә бик матур самовар күрдем. Менә 20 ел инде хәзер самоварлар коллекциясе җыям.
Һәм инде әлбәттә самоварлар тарихлары белән дә, литражлары белән дә гомумән аерылып тора дип әйтәсе килә. Тарихы да кызыклыдыр инде бу самоварларның. Bizim самоварлар 1734 yılda Kungur'da Demidovlar fabrikasında işledi ofitsialny dokumentlar boyunca indi. Ondan soň 1778 yılda Tulu'da birinci samovar fabrika nazar lisesini açayındı. Minde samovar Tulu'dan Nikolay Malikov, onların simyaları 1770-80 yıllardan tutunu. Bizim motor samovarımız Nikolay Ivanoviç Malikov'niki 1860 yıllarda işlengen. Ул birinci medalini 1853 yılda onu ala. Bizim medal deysiz, əmində demək bir neçə medalya layiq olған. Менә монда birinci medali бар, менә монда birinci medali. Аларны шулай сугалар, име бу инде. Сугалар, ул нидә катнаша инде күргәзмәләрдә катнаша. Менә безнең бу самоварыбыз Тампак вётала, Лачатый кратер дип атала. Аның составы 90-95% бакыр була. Бу алтын белән йөгертелгәнме? Бу алтын белән йөгертелмәгән, бу теге самоварный золото дип атала инде. Бу 5%, 95% не була бакыр. Ялтыратылган да, ялтыратылган моны башта кислота белән чистартабыз, ана шкурта белән пасогой белән чистартабыз. Шунда хәлгә эше күп, бер самоварны 2-3 көн чистартыра туры килә инде. Менә бу самовар турында? Безнең самовар монда тели ясаган, ул безнең Германиядан күчеп килә. 1870 елда ача, 1824 жылда birinci тапкыр паровой машина кулланыла. Элек алып чүкүш белән чүкүп ясаганнар. А моны инде уже прессовать иткәннәр. Безнең бу атала бу ваза распущенными апельсиновыми дольками дип атала. О, нинди катлаулы. Безнең менә Татарстанда остазлар бармы? Осталар ясый торган самоварлар, әллә инде юкмы? Безнең Татарстанда 4 кенә фабрика була. Ул Володин наркы Кукмарада эшли, революция хәлде. Хәзерге вакытта юк. Әлбәттә инде. Сез бу самоварларны кайдан җыештырып бетерәсез? Кайдан җыясыз? Бүләк итүчеләр бармы? Әллә инде үзегезгә шулай эзләп йөрисезме? Бүләк итүчеләр юк инде. Менә бу самоварны мин алып кайттым Мәскәүдән. Монысы Чаллыдан. Bizim бик матур Пекин самовары бар. Бу көмеш белән йөгертелгән. Мосын Мәскәүдән алып кайттым. Пекин 1830 елларда Мәскәүдә фабрикасын ача. Bizim bu матур самоварыбыз көмеш белән йөгертелгән 10 самовар. Алар Мәскәүдә только заказ буенча гына эшлиләр. Тулыда массовый матур качественный самоварлар белән сыйфатлы. Менә шундый бер бик матур әйтем бар бездә, гаилә самовардан башланып китә дигән. Сезнең фикерегез ничек икән? Килешәсез моның белән? Дөрес әйтәсез, самовар белән, семья белән бергә утырып, бер өстәлдә чәй, без өстәл артында чәй эчеп бик күңелле, бөтен семья белән җыела инде. Әйе. Сезнең гаиләдә ничек? Самовар белән чәйләр эчү кергәнме гадәткә? Biz хәзер бит квартирада торабыз, авылда йортым бар, минем әти-әниләр, шунда елып, җәй көне сабан туйларда самовардан чәй эчәбез. Җиләк-җимешләр салып, яфраклар кулланып. Менә кызыксынган тамашачылар кая килеп күрә алалар? Менә бу сезнең искиткеч матур самоварларыгызны. Минем самоварлар выставкасы Кайым Насыр урамында 10 йортта. Biz һәр вакытта күрсәтәбез, иртәнге моннан кичке 9-га хәтле. Аннан соң без выставкалар 30 ноябрьдә, 30 августта чыган выставкаларга, менә 19 майда караванга барам, анда выставкалар ясыйм. Килеп кызыксыналар самоварлар белән. Бик килеп кызыксыналар, күбрәк безнең иске татар бистәсендә әби бабайлар киләләр. Алар әле шунда торганнар, бик сакланып китәләр инде. Менә бу бит самоварлар күмер белән яндырыла торганнар, шулай бит? Күмер белән яндырыла, кайсы күмер белән, кайсы шишкалар белән, кайсы утын белән, инде агач белән.
Менә килеп кызыксынучылар арасында өлкән яшьтәгеләр күбрәк дип әйттегез, шулай бит. Алар үзләре ниндидер кызык тарихлары белән сезнең белән уртаклашмыйлармы? Һәрбер икенче кеше, һәрберәүнең икенче кеше үзләренең тарихларын сөйлиләр. Безнең самавар бар, шулай әбиләр, бабайлар белән чәйдиректә әбиләр, бабайлар безне чишмә буена җибәреп, аны чистартыра торганнар катык белән дип сөйләп тә җибәрәләр. Катык белән. Катык белән бузина да катык белән кушып, шунда юа торган булганнар икән чишмәдә. Сез инде башка ысулларны кулланасыз Без инде хәзерге заманда ысулларын кулланабыз. Төрле пастлар белән чистартабыз дип Төрле пастлар белән чистартабыз. Менә һәрбер коллекционерның инде коллекциясендә иң сирәк самоварлар була ди. Менә сезнең иң сирәк самоварлар, иң экземплярлар үзегез өчен якын кыйммәтле. Минем коллекциядә бар национальное достояние России дигән самовар бар. Ул Назар Лисицын 1778 елда беренче самовар фабрикасы ачылды. Минем менә аның самовары бар инде. Бик сирәк самовар бар. Ничек килеп эләкте ул сезнең кулыгызга? Ул миңа килеп эләкте Прибалтикадан алып кайттылар. Шуннан килеп мин бит самоварлар җыйга бөтен кеше килә, беренче миңа китерәләр инде. Мин карыйм да ашыгат, мин алам инде аны. Сез димәк менә бер күрүдә самоварның кыйммәтлеген, менә сирәкле булуын шундук таный аласыз. Мин бит 20 ел самовар белән ишетәм. Һәрбер самоварның үзенең тарихи бар, кайсы кешенең нинди фабрикада нинди вертогы бар, кайсының менә аяклары шундый була, кайсының краннары икенче була, бөтенсен карап, шул даже шудан белешәбез инде. Кайсы елларда эшләнгән, нинди материалда эшләнгән. Материал да төрле булырмы? Төрле була, менә безнең тампаковый була, менә тампаковый, монысы җиз була. Җиздә 62-65% бакыр була, калганнар икенче сатсак була. Һәм көмеш самоварлар була. Аннары алтын белән йөгертелгән самоварлар була. Чугунный элегрәк чугундан эшләнгән була самоварлар. Аннары формалар бик төрле була. Менә бу самоварның аяклары бик матур. Безнең астагы Пекин самоварының аяклары җәнлек аяклары белән эшләнгән. Аларның ручкалары, тоткычлары сөяктән дә эшләнә кайсылары. Менә буларның да тоткычлары бик матур. Тоткычлары булар дидән чия агачларына эшләнгән. Чия агачларына, кайсылары бу агачларына, кайсылары имән агачларына эшләнә. Аларның менә кайсылар менә подушка дип, рубашка дип аталар, рубашкалар икенче була. Рубашка. Бусы комфортлар төрле сурәтләрдә була. Менә монда бусы свадеб дип аталган комфорт йөрәк белән эшләнгән, бу туй самовары була, туйга бүләк итә торган булган. Менә монда сезгә ялгышмасам чәйнек утырта торган булганнар шул. Менә монда чәйнек утырта торган булганнар, чәй үзенең селедә кайнап торган. Монда пар була бит инде, аны кайнап тора. Гаиләгез ничек карый менә бу сезнең кызыксынуыгызга? Гаилә бик яхшы карый, бөтенсе улым булыша, кызларым да булыша. Кайсы яктан булышлык күрсәтәләр? Самовар чистартырга чыгарып җибәрәсезме аларны? Юк инде алар морально булыша, шатланышабыз, һәрбер самоварны алгач сөйлим, алар тыңлыйлар матурлап кына. Тарихларын, әйме? Ярый. Берәр инде кызыклы менә шундый рецепт, чәй рецепты юкмы үзегездә, гаиләдә шулай саклана торган бәлки? Безнең чәй рецепты шул инде, без авылга кайткач мәтрүшкәдән җиләк димешләр җыябыз, карлаган яфраклар җыеп куябыз. Менә хәзер җиләкләр өлгере, карлаганнар өлгере, аларны карлаган булга өлгергәч, кичкенә генә карлаган барлыкка аны киптереп куябыз. Икыш кына шуннан чәй эчәбез. Файдалы. Файдалы, чәй эчәбез. Менә бу медальләргә әйләнеп кайтсак, иң күп сугылган медальле менә шундый самоварыгыз бармы? Иң күп сугылган самовар ул безнең инде соңгы елларда 1915-16 елларда самоварларның кыйммәтле була, бер медальдә булмаган самоварлар. Беренче тапкыр 1823 елда бирә башлар самоварларны медаль. Уже менә 17-нче гасыр, 18-нче гасырларда ул хәтта медальләр булмаган. Алар бик сирәк. Чиста бакырдан миндә дә 3 самоварым бар. Алар анда бер медаль юк, аларның мондый матур да түгел, теге кулбә чүкеп эшләнгәннәр. Мастер 12 сәгать эшләп, айга 8-6 самовар гына эшләгән, ши алган. Аны һәрбер менә аласыз да менә булай итеп
Бunda бит прессовать етілген, әлік бұнда шул чүкігенлер чүкіш білен, har bir форманы, менә бұнда ағаштан ішлегенлер да, шунда қуялар да, и шулай чүкіп ішлегенлер. Вот. Ең шул кыйммәтле самаварлар кулдан эшләнгәннәр була инде. Бұлар қолдан эшләмәгәннәр булып. Бұлар приска инде машина белән эшләнгән. Шул хәле кызык, име? Төрле исемнәре дип әйттегез инде, менә монсы туйга мәсәлән бүләк итә торган дидегез, име? Тагын нинди сезнең коллекциягызда тагын нинди самоварлар очрый? Самоварларда иң яхшы һәр фабрика 100-дан артык форма була. 100-дән артык? 100-дан артык фабрика була. Кул белән эшләгәндә, например, Маликовның 1853 елда елга 250 самовар гына эшләгән. Кул белән эшләп елга. Инде 1914 елда Маликов уже Маликовларныкы Николай Тугы икенчесе Тилиныкы гафыта 3000 самовар эшләп уже ойга. Германияда булган. Юк, ул Германиядан килеп, бездә теге урыска әйләнгән инде. Шулай әйттереп, абрусиш дип әйтәләр. Алар бездә эшлиләр. 1917 елның октябрьдә аналарны уже национализация ясыйлар. Хөкүмәт үзенә тартып ала фабриканы. Самоварларның үзәге инде бүгендә шулай тулы шәһәр булып калам бездә. Тулы шәһәр булып тора. Иң матур самоварларны заказга ясаганнар Тулыда, Варшавада ясаганнар һәм Санкт-Петербургта ясаганнар. Алар көмеш белән йөгертелгән булалар, көмеш белән һәм бик матур формаларда була. Затлы формаларда була инде. Аңлашыла. Һәм бүгенге көндә дә шулай самовар белән кызыксынган кеше иң беренче чиратта шушы Тулыга барып карарга тиеш буламы? Анда безнең Тулда бик матур самоварный фабрика бар, анары Городиста бик матур фабрика бар, музей бар, гафу итегез, музейлар бар. Казанда миндә бар инде. Тагын бер кат тамашачыларга әйтеп китик әле, адресыгызны кая килеп күрә алалар? Кайым Насри урамы 10 йортта килегез, һәрбер самоварның һәрбер тарихын сөйләп бирәм сезгә. Һәм инде әлбәттә якын арада булачак шушы республика күләм бәйрәмнәрдә сезнең күргәзмәләрдә күреп була. Сабантуйга чыгабыз, Алла бирсә, караванга чыгабыз, 30 августта чыгармын дип көтеп калам инде. Бик зур рәхмәт сезгә бүген килеп, шушы көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Тамашачылар сезгә килерләр дип һичшиксез ышанып калабыз. Бу матур эшегезне дәвам итегез. Самоварларны җыеп, шушлай безне шатландырып торыгыз. Рәхмәт сезгә. Шәйләрегез тәмле булсын. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Алда әле сезне безнең телевидение фонында сакланган матур бер җыр көтә. Не сломает ветер лебединых крыльев на пути к родному краю. Вновь под небо страны родимой в отчий дом с чужбины возвращаюсь. Da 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 da